Узган атнада Россия Ислам дөньясы Казан форум 2024 халыкара иктисади форумы узды. Шулай ук Фәрит Мөхәммәтшин Алтай парламентының элеккеге башлыгы Иван Беликов белән очрашты. Бу һәм башка темалар турында парламент хәбәрләрендә алар белән Алия Галиуллина таныштыра. Узган атнаның төп халыкара вакыйгасы 15-нче Казан форумы. Саммит барышында дистәләрчә дискуссия мәйданчыклары, ислам дәүләтләре вәкилләре белән очрашулар. Казан форумында Татарстан парламентарийлары актив катнашты. Форумның бай программасы югары сәяси һәм эшлекле дәрәҗәдә сөйләшүләр алып бару. Ислам дөньясында үз казанышларыңны күрсәтү, киләчәктәге гамәли хезмәттәшлек турында килешергә мөмкинлек бирде. Ике яклы хезмәттәшлек буенча очрашуларга зур игътибар бирелде. Казан форумы саларында Рөстәм Миңнеханов катнашында ике яклы мөһим очрашулар узды. Такую возможность общаться с нашими коллегами, которые молодые, перспективные, будущие, большие начальники прибывают к нам, и мы с нетерпением ждем вашего карьерного роста. Мир сейчас очень непростой, сложный, и основная задача, конечно, чтобы все эти сложности снимали дипломаты. Парламент рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Россия Федерациясының Ислам хезмәттәшлеге оешмасы каршындагы даими вәкиле, фәлсәфә фәннәре докторы, мәдәният, тарих һәм милләтара мөнәсәбәтләр өлкәсендә профессор, белгеч Рамазан Абдуллатифов белән аралашты. Россия Ислам дөньясы Казан форум 2024 15-нче халыкара икътисади форумында Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин үзенең хезмәттәше Минск өлкә депутатлар Советы рәисе Наталья Якубицкая белән очрашты. Яклар киләчәктә парламентара элемтәләрне үстерү һәм Россия-Беларусь арасындагы хезмәттәшлек кысаларында төбәк ара диалогны киңәйтү мәсьәләләре буенча фикер алышты. 2022 елда Гродно шәһәрендә Татарстан Дәүләт Советы һәм Минск өлкә депутатлар Советы арасында хезмәттәшлек турында килешүгә куелды. Узган елда Татарстан Республикасы Балык бистәсе муниципаль районы һәм Минск өлкәсенең Стародорожский районы арасында дус тәнә мөнәсәбәтләр урнаштыру турындагы килешүгә кул куелды. Важно развивать сегодня экономику, очень важно развивать сегодня инвестиционные проекты, экономические проекты, но дружба – это важнее всего. И поэтому я думаю, что вот на этом фундаменте и выстраиваются наши взаимоотношения. Мы дружим на основании того, что эта дружба зародилась в трудные годы Великой Отечественной войны. Тяготы и лишения этих лет нас настолько укрепили, что сегодня, являясь суверенными государствами, тем не менее, мы вместе. Татарстан сәүдә сәнәгать палатасының конгресс залында сәүдә сәнәгать палаталарының халыкара форумы узды. Анда 17 чит илдән 300-дән артык вәкил катнашты. Татарстан палатасы республика хакимиятының барлык тармаклары белән эшлекле бергәлекне бәйләүче үзенчәлекле күпер булып тора. Аның мәнфәгатьләрен федераль һәм төбәк дәрәҗәсендә яклый, норматив хокукый база эшләүдә актив катнаша дип ассызыклады Фәрит Мөхәммәтшин. Дәүләт аудиты хакимиятының ышанычлы һәм ачык булуы дип исемләнгән сессия узды. Анда Россия төбәкләренең исап-хисап палаталары җитәкчеләре һәм чит ил вәкилләре хезмәттәшлек мәсьәләләре турында фикер алышты. Узган атнада Фәрит Мөхәммәтшин танылган Россия сәяси эшлеклесе Алтай парламентының элеккеге башлыгы Иван Беликов белән очрашты. Милли мәдәниятләрне һәм гореф-гадәтләрне, туган телләрне саклау һәм үстерү мәсьәләләре турында фикер алыштылар. Барлык халыклар үз телләрен, мәдәниятләрен һәм рухи байлыгын саклап калырга омтыла дип ассызыклады Фәрит Мөхәммәтшин. Ул шулай ук Иван Беликовның Алтай халкының мәдәниятен саклауга һәм үстерүгә керткән зур өлешен билгеләп үтте. Республикалар арасында тыгыз парламентара элемтәләр урнашты. Хезмәттәшлек турында беренче килешү 20 ел элек 2004 елның 7 июлендә имзаланган, 2023 елның октябрендә Таулы Алтайда бердәм хезмәттәшлек турында яңа килешү имзаланды. Узган атнаның парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде.